Слышно ответ есть? Айдекс. Только біз былай темлеміз. Алкышлар. Теге йыла егетлермен очрашкан идек. Бу йыла бу шибер кызлар белән театр серләре турында сөйләшергә дип очраштык. Алсу Шакирова Кәриев театры, Лейсен Файзуллина Камал театры, Резида Саляхова Тинчурин театры. Мин ялгышмасам, сез барыгыз да Татарстан Республикасы атказанган артистлар. Менә буларны көчкә куып тоттым малай. Көчкә. Әле октябрьдә гына куып тоттым буларны. Атказанган булдым. Мин дә хәзер. Атказанган Буларны звание куып нәрсә бирә ул артистка? 800 сум. Айна. 1000 булай ул. 1000 Әле жетмей Резденің алдында қараған юк. Миндә медаль да юк әле хәтта. Сезгә тапшырдылармы инде? Сиңа инде, понятно. Аны бит рәис Сакаллап чакырып тапшырырга тиештер бит. Юк, һәр вакытта да түгел. Миңа мәсәлән театрда бирделәр юбилейбызда. Төрлечә. 1 ел үткәч. Якынча 1 ел. Сентябрьдә алдым, июньдә театрда тапшырдылар юбилейбызда. Сезгә әле пока официально тапшырмады, юк әле булачак. Кемгәдер була, теге бирәләр дә, билгеле дә була, шул көнне чакыртып тапшыралар. Төрлечә. Миңа Кремльдә тапшырдылар. Инде кешечә түгел. 6-мы, 7-ми ел элек, 7 ел элек, Президент тапшырды. Юк, ул үзе түгел. Исемен хәтерләмим. Пробуй. Бер абый бирде. Пробуй бир. Яшьме, кортмы? Мыйыклы. Песошындыр. Песочная, дөрес, песочная. Хәтерлим, без Ягафаров белән әле ул вакытта утырдык. Татар киномы? Татар кино Ягафаров белән бергә утырдык. Һәм сөйләшеп, шулай минем әни шуннан мин аның актриса икәнен сөйләдем дә аңа. Ул аны үзенең фильмына алды. Исәнмесез фильмына алды. Сезнең әни актриса. Актриса Әлмәт театрында. Сез үзегез Әлмәттән. Лейсен аның продюсеры. Бит инде Рушания па бит. Рушания паның. Ну, бер тапкыр булдым продюсер. Успешно. Сез Молодец. кайсы яклардан? Мин Казан кызы. Казан кызы. Залесный кызы мин. Мин Казан кызы. Син Казан кызы. Мин Казанда тудым. Ага. Кварталда. Әти Кварталовская. Мин укыганда да анда яшәдем, минем апайлар шунда яшәделәр. Әни минем Оршадан, әти Зеленодольскидан. Мин бу якка Кайсы авылдан? Оршаданмы? Яшел үзән. Яшел үзәннең үзеннән. Үзеннән. Минем әти Яшел үзән ягыннан. Улы Күлбәш авылыннан. Менә бит, монда килмәсәк белмәстек. Якташ. Юкта. Минем әни Питрәчтән, әти Актаныштан, но минем Актанышта булганым юк. Мин анда булдым бер тапкыр әтинең туган авылында гастрольдә. Без анда спектакль уйнадык. Булай булганым юк. Исем хәтерләмсең Актанышта. Пущада булдык, Пуща. Кая? Актанышта Пуща. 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 Казан. А булай Питрәчкә. Пущада Минтимер Шарипович укыган, ялгышмасам. Әнәктә туган. Пущада укыган. Байдан бирле карыйм, бу алкамы, бу тишергәнме? Минем күп монда икәү. Ой, аның бу ягында да бар. Икәү. Обычналар юкмы? Ул смысле ул. Бар, монда икешәр минем. Это пирсинги всё. Минем телемдә прокол тиде. Юк Юк инде хәзер инде юк, 18 яшьтән 20 яшькә кадәр киеп йөрдем дә аны. Все уже юк. Ул дикциягә бераз йогынтысы бар ия. Ник син аны спектакльдә салмыйдың? Салсаң да, салмасаң да р хәрефе бетә иде, чөнки тел позициясын үзгәртә, тешкә бәрелмәсен өчен алка. Шуңа күрә тел бөрмәләнә башлагач, мин аны салдым инде әйтәм. Салсаң да, салмасаң да дикция пресс, пассажирлар шулай итәләр. Минем Пресс. Миңа телдә шуйды һәм алка колакта шуйды. Исключительно. Юк, минем исключительно менә берәр тишек всё. Миндә бит татуировка да бар. Менә бит. Күренеп тора. Минем ике Бу минем чынга ашмас хыялым. Нигә? Мин бик телим, ләкин бик куркам. Авырта дипме әле? Ну, авырта дип тә, аннары Беркайчан да бетереп ашамас, булмый. туярмын дип тә куркам. Күренми торган җиргә ясарга. Миндә юк. Булса инде ул күренсен, нәрсәгә. Юк, үзеңә күренми торган. Монда. Минем монда да, монда мин үзем күрмим аларны да. Мин 34 яшьтә ясаттым. Менә минем апам Мин дә шулай шул гомер тирә. буе хыялланды. Әти белән әни кит инде, нинди татар кызына тату тагын дип үстерделәр дә. Шуннан кияүгә чыгып балаларын табып бетергәч, 30 ничәдер яшендә, 35-тәм шунда, менә монда беләгенә күренеп тора торган җирне Матур җир ясатты. миндә шундай сырга. Менә минем дә апайның олыгаеп беткәч ясатты. Монда аркасында бар, аягында бар. Чәчәкләр. Менә нинди югары темага кирип киттек. Мин ясаткан бер татуировканы дәвәни күрде дә инде кызым дип тотынды. Күрдәвәни 2 айдан 2 елдан бетә ул кайгырма. Әйтте мин дә шулай кайгыра бит елый. И ул шундый. Татуировка белән театрда эшләргә ярый вообще?
Ашык костюм болса. Ябадыр ул аны майлы. Мин аны я Ябышты. ул мин бикни нәзик, шуңа күрә язылышы нәзик. Мин аны шулай махсус шулай эшләдем. Аны пудра белән дә буяп ул күренми торганга әйләнә. Тоналкалар әйе. Мин менә яңа спектакльгә, Әлфиягә чыгам, анда мин шулай шишәм. Менә күлмәгемне бала имезгән кебек. Һәм шул вакытта мин аны башта тейп белән ябыштырып карадым. Тейп бераз күренә. Аннан соң ниттем, пудра белән эшләдем, бер нәрсә күренмәде. Күренмәде. Тейп дигәннән. Тейп Тейплар дигәндә кыстасы. алсу Сөйлә, сөйләп сөйлә. китә. Нәрсә бирә ул тейп? Нәрсә эшләтә ул? Ну, минем мимикам бик актив, һәм ул күренә, особенно маңгай. Безнең инде эшебездә дә шул хәзер. Эшебездә дә. Актерларның барсында. Әйе инде. Мин, мәсәлән, кадау, маңгай кадаудан куркам. Мин аңа гомердә бармам дип уйлыйм, ышанам шуңа. Кая? Кадарга. Ботокс, фәлән, мәлән. Аңладым. Мин аларны аңламыйм да, белмим дә. Вот, и мин декреттан чыккач, күптән инде бу ничәнче елда бу? 16нчы елда декреттан чыккач, мин аңладым, что минем прям межбровка, она прям менә прямо инде булай. И мин эзли башладым интернеттан, как это можно все избежать. Минем тавышым, мин авырый. Сексуальный. Яра, шулай булсын. Һәм мин массажлар ясый башладым, банк массажлар ясый башладым, һәм тейпларга барып чыктым. Һәм менә инде ничә ел мин тейп ябыштырам маңгайга көн сайын. Ничек кенә арсам да, нәрсә генә булса да, мин тейп ябыштырмыйча йокламыйм. Чөнки мин йоклаганда да, булай дип йоклыйм. Файдасын күрәм. Мин аннан уялмыйм, мин аның белән метрога да утырып китәм, кибеткә дә чыгам, эшкә дә барам, гастрольдә дә йөрим, сәхнәдә дә премьера чыкканда мин пәшә репетиция буен алдым белән йөрергә. Илсур әйтмешли: "Привет, актриса, не желающая стареть." Дип Казакбаев мине бер көнне каршы алды. Шул дип язганым шул. Әйе. Мөншис. Аның тәртибе юкмы? Аны шәпедән Бар дә инде. куйдыңмы? Юк, бар, но мин аны бераз беләм. Схемасын Бераз җибәрерсең гына безгә? өйрәндем. Әйе. Мин шундый патчалар алам, алар бар махсус менә маңгайдагы буразналар өчен. Алар миңа ошый, аларны төнгә куясың, аларны силиконовый основа. Һәм шуны куясың да Маңгайга. маңгайга ие. Миңа кайдыр барырга кирәк булса, булай мин Ну, синең силиконовый патчларың, алар, скорее всего, кожа белән, нәрсә була инде, тире белән контактка керәдер мөгаен. Ә тейп ул мышцалар белән эшли. Ул мышцаларны расслабляет. Менә безнең бит бу, менә бу мышца, сморщивающая бровь. Ул напрягаться итә. Сен расслабляешь, ты не буешь. Әйе, һәм ул расслабляется. яратам массажга йөрергә. Мин аңа йөрим. Әйе. Бер мин генә йөрмим бугай массажга. Сиңа иртәрәктер әле просто. Син бездән яшьрәктер. Ничәнче елгасыз? Бер-ике елгадыр инде. Так, давайте раскрываем. Әйдә, ничәнче елда Минең туган? улысы. Мин елан елында туган. Минем ел килде җәмәгать. Килеп бара. Ходаем. Килеп җитеп килә. Так, Ничәге булды инде? 36 па демәк була чак. 35 тулды миңа бер-ике атна элек. 35. Миңа 37, 30. Син 87 мин. 87 2 яшькә. Исәнмесез, мин Алсу. Миңа бер айдан 39 тула, Ходаем. А миңа Тейплар вообще чыннан да 41 булыша уже икән, тулды. эффекты бар. 41. Кит аннан. Мин Саф самый кана. взрослый в этой компании. 83 елда. Косметологыгыз бер икәне күренә. 80нче еллар җыелган. Ие. Будучи женщинами, актрисами, что делаете, чтобы сохранить свою красоту? Мин карап торам, ябык, жирлары юк, битләре шыма. Вот мне уже все не могу. Өлгермей, я понимаю, что у меня уже поезд этот ушел, сохранить эту молодость там, лица, тела, уже все. Ну, шлим да инде, конечно, но надо понимать, что... Аны бит инде бар мәңгелеккә саклап калып Әйе. булмый. Ничесен инде аны Ну, мәңге не саклап просто калып. принять этот факт я еще не могу. Или Мин тоже страдаю. не могу. Я страдаю еще по этому поводу. Минем инде бер 10 еллап барганым юк косметологка. Мин тоже. Син үзең шундый матур име? Бизәнмәдем дә хәтта. Минем табигый матурлыгым. Кара сызып куйган табигать. Сөрмә, ансы сөрмә. А фигураларына ничек согласен? Просто вот Я, йога. кажется, Резида просто сама по себе худая. А ты? Как будто нет. Син миңа. А тебе кажется, все Сама сами по по себе. себе? Ну, мин мондый түгел иде. Нет, я Мен пончик. 2020 елда мин ябыктым 6 килога. Качан? Резко.
2000-дә. Шуннан бирле торасыңмы? 20-дә. Шуннан бирле менә хәзер тозара башладым. Обо! Хәзер тозара башладым. Ну 1-2 килога и алар теге авыр Йөри. китәләр. Хәзер шундай авыр китә. Менә Элек онсы уже бер ай видимо занимаешься, еш. фыш итеп китә иде килограммнар. Онсы уже Хәзер. еш. Элек минем Юсуф Зөләйха дигән спектакльдә Зөләйха роле бар иде инде. Анда топиктан уйный идек теге шәрq костюмнары. Шундай чалбы ыштан да инде һәм топик. Карый идем дә репертуарны тәг 2 көннән Зөләйха, 2 көн димәк 6дан соң ашамаска кирәк. Ашамый идем дә. Минем Ромеом бар шундый хә. Булатмы? Юк, Ромеода мин. Булат минем Ромеом үтә күренмәле күлмәгән. Әй, үтә күрмәк, шуңа күрә мин анда не тоже. Бер аратнага кала, теге тотынам, үземне кулдатып. Менә ул вакытта мин 2 көн алдан, яра, Зөләйха 2 көннән ашамаска кирәк, 6дан соң көне буе түгел, билгеле 6дан соң ашамаска кирәк дидем дә, ашамый идем дә, сразу матур гына прославлять чыгып уйный идем. Хәзер инде 2 көндә генә китми, билгеле. Чөнки Хәзер бер аратна кирәк. яшь Бер атнада да китми. Мин 3 ай йөрдем спортзалда, 1 ел бер нәрсә үзгәрмәде. Син җәяү йөрисеңме? Ага, йөрмим. Менә җәяү йөрергә кирәк диләр. Мин үземдә дә ул нәрсәне бик каты Ну, сизәм. разгоняется, надо метаболизм. Мин специально Син теге, йөрисеңме? әйе, мин специально метрода йөрим. Рульгә утырам икән, мин тазарам. Как только мин обратно на метро пересаживаюсь, мин ябыгам. Һәм мин иногда, когда вакытым позволяет, мин бер остановка, мәсәлән, Дубравныйда мин яшим, мин проспектка да җәяү барам, проспектта утырам һәм Тукайга хәтта җәяү барам да Соконкага кире кайтам. Менә алай булганда, теге можно еще как-то үзеңне формада. Суконкага җәяү барасыңмы? Ну, безгә кире кайтам инде Тукайдан. Әйе, җәяү кайтам. театрга барасың җәяү. Менә театрга килү сезнең, точнее, сезнең нәрсәдән башлана? Торасыз иптән, менә синең. Ничисең син? Аны тайп куптарудан башлаган. Һәр вакытта да түгел. Чөнки мин тейп белән дә киләм. Эшкә барасың, точно. Иртәнге ашка мин ашыйм. Элек күкәй ашыйдым. Аннар туйдым бик каты. Күкәй авокадо җыйын шундый бронхитальный. Көйдән туйы була аңлама. Аннан туйдым. Иң яраткан ризыгым күкәй. Мин туйдым. А хәзер мин ашыйм, минем не уже. Хлебец, арахисовая паста, сгущенка һәм банан. Мин сладкоежка. И вот еще худая. Не очень уже. Петя. Вот, мин ашыйм. И мин һәр вакытта да вроде как минем вакытым җитәрлек булырга тиеш. Ну соңга мин гомер буе бик дисциплинированный кеше идем һәм беркайчан да соңга калмый дирем. Соңга арада менә бу соңгы ярты елны мин бик каты соңга кала башладым. Миңа гел вакыт җитми. Мин гел соңга калып чыгып китәм. Мин прибегаю прямо впритык атлып керәм. Менә Сынап соңга торасың? арада. Мин соң ятам. Китап укыйм, зараза. Соң ятам. Соң торам аннары шуның аркасында йокым туймый. Эшкә барганда не укыйм, киләм, вакыт булса укыйм, и, короче, вот. Мин еще могу көне буе булай итеп, ой, мин бераз диетада дип көне буе ашамаска, аннары кайтам да дөбердәтеп. Сәгать 9-да кичке спектакльдән соң дөбердәтеп рәхәтләнеп тутырып Камера ашыйм. белән ашыйсың? Әйе. Син нәрсә ашыйсың иртән? Торып. Ничә торасыз? Артистлар ничә тора вообще? Репетиция 10-да 11-дә булса, шул 8-дә 9-да торам мин. Минем Ан якын. балалары. Мәктәпкә китәргә кирәк буй. Елама. Аннан түгел, зато торасың, юк керәсеңме? Ну, минекеләр просто зурлар инде, алар үзләре җыенып чыгып китәләр, мин аларга. Син тормыйсың даже, алар үзләре җыенып китәләр. Когда мама бик каты арган, әни бик каты арган булганда, алар миңа теге Тимәләр. шулай да була. Теге мин әйтәм аларга, мин ардым, мин йоклыйм әле. Ну, булай торам мин аларга уятам, хәзер үзләре торалар, будильниклар шалтырый. Мәктәп күттебендә иртә белән бер нәрсә ашамыйлар. Менә ашата алмыйлар. Торалар, киенеләр, теш истарталар, киенеләр дә чыгып китәләр. Минем балам әле кичкенә беренче сыйныфта гына укый, ләкин мин барыбер тормыйм. Кем тора? Әтисе? Менә бит Без прелесть. үскәндә дә шулай иде, дөресен генә әйткәндә. Апа белән минем апам бар, 4 яшькә зуррак. Безне гел әти уята иде. Шыпырт әнигез йоклый иде. Үзе безгә кыздырып бирә иде, анда йомыркамы, боткамы пешереп бирә иде. Без иртәнге ашны ашый идек. Аннары безнең рюкзакларны 2 җилкәсенә асып, безнең белән остановкага менеп китә иде. Без бит инде әйтәм, залесында туып үскән балалар. Әле мин Казанда яши башлауыма фатирда бер 12-14 еллардыр. Булай училищеда укыганда да, театрда эшли башлаганда да әле мин гел залесындан йөрдем. Остановкадан 1 километр ераклыкта торабыз без залесында. Әти безне шулай озата иде. Беребезне мәсәлән анда садикка, я инде икебездә мәктәптә укыганда икебезне дә утыртып җибәрә иде автобуска. Әни йоклый, үз вакытында гына тора иде. Безнең гаиләдә дә хәзер шундый тәртип. Әти мине уятмый, әтисе, Артем үзе торып, безнең спальняның ишеген ябып чыгып китә, әскәрне үзе юындырып,
шәй эчертеп, мәктәпкә илтә. Бездә шундый тәртип. Әни йоклый. Миңа бер апа әйткән иде. Олыга гына яшьтә ул миңа әйткән иде. Женщина про расслабление, мужчина про напряжение. Әле аны күрсәтте. Минемчә бу бик яхшы миңа. Мин менә шулай теләр идем. Сөйләгәнче шундый рәхәтләнеп тыңладым. Мин дә шулай теләр идем. И ул алай булганда просто реально рәхәт. Әйе. Менә хатын-кыз вакытында расслабиться итә алса, минемчә ул бик бәхетле мөнәсәбәтләр ират белән. Ират вакытында напрягаться итә алса. Ул бөтен нәрсә белән дә бәйле. Инде ул бит инде түләү мәсьәләләре, анда мәсәлән, әллә нинди теге Артем түлиме? Әлбәттә. Мин түләвен мин түлим, но минем искә төшерергә кирәк. Теге түләвен мин түлим, аның госуслугадан нәрсәләрдән ул алай итеп нитеп ятмый аны. Но аны обязательно миңа искә төшерергә кирәк. Бездә ни? Өйләнешкәндә алай түгел иде. Бөтен әйбер минем өстә. Аннар тора бара ничектер теге, как-то я все обязанности так раскидала. И хәзер миңа башыма тукып тормасалар, тегене түләм, моны түләм, моны түлә. Түләдеңме? Ха, түлим. Түләдеңме? Ну, то есть, шундай ответственный бер нәрсә, бер кеше булганда, ул бик рәхәт, конечно. Мин яратам торгач, бераз шундый тынлыкта, рәхәт кенә, күрен генә, үземә ашарга пешереп, шунда нәрсәләр эшләп, рутинаны эшләп, бәлки йога бераз разминкалар эшләп. Аны мин дә ялкавым, бөтен сөйләшә алмыйм. Настолько ялкау сөйләшә алмыйм. Мин дә ялкау. Мин йоганы да инде барып кына эшләргә яратам. Чөнки өйдә эшли башлыйсың да, яртысында все, мин ятасың шунда. Эшем булмаса, мин көне буе ятып тора алам. Көне буе. Ой, мин тоже ятып тора алам. Минем даже өйдә эшем иелеп торса да, көне буе ятып тора алам мин. Әгәр дә мине каты арган икән. Мине тоже көтеп тора, потому что минем бүген көнем бар, мин ятып тора алам. Эш эшләгән көнне мин җыештыра да алам. Чөнки вообще менә артистлар, алар гомумән теге кешегә юкка гына 2 көн ял бирелми. И когда синең бер көн ял, дүшәмбе. Әйбәт, инде ял Булса, әйе. Соңгы арада без дә шулай, теге ялсыз да эшләдек. И когда у тебя 2 выходных, 2 айга 2 ял көне, син ул бер ял көнендә нишләргә белмисең? Ял итәргәме, өйне җыештырыргамы, ашарга пешерергәме? Просто аяк күтәреп бер нишләмичә, ятып кына торасы килә шуның хәтле. Но я могу себе позволить иногда бер нишләмәскә. Мин күбрәк теге, мин шунда бардым. Менә мин шуны ашадым. Менә шулай эшләдем. Шундай әйберләрне сөйләргә яратам. Ансы мин алай нисез тормыйм инде, рестораннарга бармыйча. Мәсәлән, кичә генә мин биеп кайттым дус кызым белән, диме? Кичке төнге клубка барып. Артемга кызык шундай, Артемга әйтәм инде, киендем инде, мин бу бик откровенно түгел микән, карале кухняга чыктым да. Минем өчен юк, сен халкың турында онытмасын. Халык танырга мөмкин. Точно. Халк, шундай пафослы итеп әйтә бит, син халкың турында онытма. Әйтәм, әйе шул. Ягъни безнең алда барыбер җаваплылык бар инде ул. Киемгә карата да, үзеңнең тотышыңа карата да. Ләкин күп эшләргә яратсам да, мин ял итәргә дә яратам. Ансы гаиләләр белән дә без бик еш кунакка йөрибез. Минем кайбер танышларым аптырый, сез кунактан кайтып кермисез, сездән кунак китми ахыры. Кунакка бару бит ул стресс. Кит инде. Нинди стресс булса? Кеше күп. Юк, мин бит теге андый күп кешеле тусовкалар турында әйтмим. Дусларга. Гаилә дусларына барасың, балалар үзләренчә уйный. Без әти-әниләр үзебез кем гитарада, кем гармун ала. Хәзер Артем туган тумача спектаклен чыгарганнан бирле гармунын куймай. Стресс. Гармунчыны кагылды. Итәр, кич буе. Вакыты булган сайын, уйнасың гына мин ансы куанам гына. Минем шул тоже әти-әниләр бит инде кунакчыл иде. Ул вакытта нигәдер бөтенесе шулай кунак. Шулай инде, улапта күңел киңәя. Телефон юк, очрашып кына күрешеп кенә сөйләшә алалар кеше. Минем әни укыды бер курста Хәния апа Фәрхи белән. Һәм Хәния апа гастрольләр белән йөри иде Татарстан шәһәрләре буенча инде. И шуннан соң бер көнне ул Әлмәткә килде. Әтинең дусты бар, композитор Булат абый. Ул гел җырлар җырлый иде инде безгә килгәч, алар гармун тотып гел җырлап торалар инде бездә. Шуннан соң ул бер спектакль өчен берничә җыр язды да, әти әйтә, әйдә шуларны ди күрсәтәбез Хәниягә ди. Һәм ул тыңлап карасын да, бәлки берәр җырыңны алыр үзенә ди инде. Шуннан соң без өйдә өстәл курдык инде, әни Хәния апаны кунакка чакырды кызы белән, дәйсәм белән. Һәм алар безгә килделәр. Мотор итеп шулай утырдылар һәм Булат абый 4 җырын күрсәтте Хәния апага. Һәм Хәния апа шунда бер җырын сайлап алды. Һәм ул җыр
Үпкәләсең әйдә, үпкәлә. Үпкәләсең әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Менә ул минем әти һәм Булат абый аның әтинең дусты әти үлгәч миңа әйтте инде алар икәү бергә язган дип әйтте. Ләкин мин анысын белмим, Булат абыйның язганын беләм. Һәм әти менә соңгы көннәренә кадәр ул Булат абый белән дус булды. Хәтта ул яшәгән авылга күчеп китте, шунда яшәде. Менә ул үпкәләсәң үпкәлә, әйдә үпкәлә җыры булса, берәр мин һәр вакыт әтиемне искә алам. Әнием дә инде катнашты монда, ләкин әти бу җырга теге дустына ярдәм итәм дип, аңа популярлаштырам дип инде шулай иттереп, шул җырны бүләк иткәннәре хәтеремдә мин кичкенә чакта. Әйе, шундый матур җыр. А ник бөтен артисткалар ведущий булып эшләргә не хотят? Телем син. Миңа менә шулай бирәләр әйме? Кагаз. Мин аны башта 5 көн укырга тиеш. Ә яңаны бирсәләр, мин инде менә булай мин вообще укый алмыйм. Беренче юк, мин аны әйтәм дә, аның диагнозы куелмаган. Минем уйлавымча, мин күп шундый материаллар карагач, дислексия дип аңлыйм инде үземдә. Минем хәтта менә бар стань донором дип язылган, мин һәр вакыт яныннан үтәм, мин аны сырань понором дип укыйм. Бер кайчан да мин аны стань донором дип укый алмыйм беренче тапкырдан. Өченче тапкырга мин аны стань донором. Син күңелдән дә хаталы укыйсыңмы? Күңелдән укыганда да? Күңелдән дә. Мин ялгыз тынычлыкта булганда, мин аны рәхәтләнеп, әкрен генә җайлап укыйм. Кеше булса, тавышлар булса, минем хәтта партнерым минем белән бер юлы сөйләсә, мин сөйли алмыйм. Минем телем бәйләнә башлый, башым бутала башлый. Менә шулай, мин бик авыр эшлим текст белән. Яны режиссерлар кызганычка каршы аңламыйча, миңа бирәләр текстны, 2 көн кала премьерага. Шулай биргән мөмкиннәр, бик яратмыйм шундый режиссерларны. Синең Казабаев белән эшләгәнең юк име? Ул минем проблема, ул бәлки башка актерлар өчен җайлыдыр. Миңа ул җайсыз. Мин 2 көн җайсыз инде. Әйе, 2 көн алда бирәләр дә, мин аны укырга өйрәнеп кенә бетәм. Әле алар, юк, без еще үзгәртәбез бераз. Аны үзгәртеп алалар да, именно көчкә ятлыйм. Менә ул мин андый стрессны вообще яратмыйм. Ә мине чакырмыйлар Эльбир. У всех свои причины здесь. Ә мине чакырмыйлар. Башка причин син чакырмыйлар. Ну син теләр идең. Бәлки эшләп карар идем. Эшләп карар. Театрда бит юбилейлар нидер була, синең аларны да алып барганың юкмы? Бер чарада алып барганың юкмы? А кем алып бара? Муса алып барганы күргән бар та. Кем була? Юк, кем алып бара сездә? Фәнис Калимуллин. Сабый. Бер тапкыр ниндидер юбилей кичәсе идеме? Безнең театрыбызның юбилей кичәсе иде ул. Мине Булат белән бастырдылар. Ренат абый икебезгә бүлеп все текст яздылар. Без сәхнәгә чыктык. Бер кат үтеп чыктык моны. Булатка каблук кияргә туры килдеме? Юк, без примерно бер бойда. Мин каблукта булганда. Мин сине бик узун уйлыйм метр 64. Шулаймы ни? Әйе, бәләкәй генә мин. Вот, и шулай итеп без бер кат укып чыкканнан соң сәхнәдән төштек тәген Ренат абый әйтә. Гафу ит Алсу, син Булаттан олырак күренәсең. Безгә Булатка яшьрәк артист табарга кирәк. Уф, мне там лучше сказали, что мин сөйли белмим. Ну просто Булат мне еще до сих пор выглядит на него просто такой. Ну, гафу итегез, мин Булат белән мәхәббәттә уйнаган бар. Да? Озак бала чакта. Син карадың бит. Карадым. Белесезме, белмим нигә, мин элегрәк шундый теле идем нәрсәдер уйнарга, и мине алмыйлар иде. Как только минем мөнәсәбәтем үзгәрде, теләгем бетте, мине ала башладылар. И минем теләгем биткән саен мине күбрәк алалар. Шуңа күрә мин ялкауланганнан ялкауланам дигән. Бәлки, Минем рольләрем артканнан арта бара. Юк, шын шулай. Аның бит нидә бар? Мәкаләдә ялкау ята торыр, бәхте арта торырмы әле? Нәкъ шулай, нәкъ Шулай шулай. итеп карыйк микән Ялкау әле? расслабляться итә торыр ди. Юк, шын, мин соңгы арада иң бәхетле, менә бу елның иң бәхетле 2 айын әйтимме? Мин пневмония белән авырдым. Һәм мин 2 ай өйдә яттым. Шундый рәхәт булды. Рәхәт булдымы? Юк, 2 атна рәхәт булмады.
Анар Анар уже рәхәт Ауыр булды. булды, аннар рәхәт Ә булды. спектакльләреңне кем уйнады? Онда алыштырдылар. Миңа килергә ярамый, мен пневмония бер айдан артык бетмәде. Снимокларда күрсәтте. Ләкин шундый рәхәт булды, мин шундый расслабилась. Менә хәзер ел буе эшләргә көчем бар. Ел беткәч инде. Менә Менә гыйнвардан башлый. бер атнага. Юк инде 25нче елга эшләргә көч җидем. Вау, мин вообще аңламыйм, ничек болай яшәп була. Мин Бик рәхәт. былтыр сезон буе мин теге серьезный әйбер чыгармадым. Без чыгардык Мусама бит, ул теге кыска гына бәләкәй генә әсәр. Аннар чыгардык Анахматова, ул тоже теге квартирник форматында эшләнгән һәм яңа ел әкияте булды минем. Сабантуй бар иде. Ну, анда тоже массада. Шуңа теге 4 шундай җайлы гына, җиңел генә әйбер чыкты. Мен көчәнеп роль тудырмагач, вообще нишләп йөргәнемне дә аңламыйм бу театрда. Шундый шитем булды. Возьми, Елена Воробейна. Возьмите меня дип кычкырасым килә. Монга да барып карыйм, теге особняк Демидовага да барып карыйм. Юк, тут вы рыжие, тут вы это. Короче, бер кемгә дә ярап булмый. Кастингка барып карыйм. Чыраем чыкмаган татар киносынадыр инде. Ярар, талантсыздыр инде дим. Ярар, тынычландым да инде. Шуңа быелга теге без Илсур киләсен белдек бит инде. Булат нәрсәдер куясын белдек. Шуңа дим. Алла рәхмәт, мин Алла берсе Илсур алырга тиеш бит инде. Ничек инде Илсур. Вот. И менә мин 3 ай театрда яш. 3 түгел инде. Октябрьнең 21-е килде Илсур. И менә шуннан без подряд, получается, Илсурны бетердек. Сразу шайтан чыкты, Карел патша бикәсе. И менә мин шундый ритмда яшәргә, тоже стресс кичерергә яратам. И менә шундый зур стресстан соң мин 2 көн рәхәтләнеп ял итәм. Шул җитәйме сән? Аннары мин туям, минем эшкә чыгасым, минем эшләсем килә башлый. Менә минем янбарда задействованность бик әс. Спектакльләрдә нәрсә чыгасым белмим һәм репертуарымда бик ни генә. Сәяхәткә барып кайт. Он пока он кайгысы түгел просто. Гастроль, Вот. может, Гастроль. Юк, именно мин уже Шул кадәр күп шөгыльләр, нишләп театр белән генә яшәп булатыр ул? А ничек килеп кергәнсез монда? Вы же 90 все учились примерно, да? Әйе. Мәктәптә. Әйе. Ничек театр һөнәренә килеп кирдегез? Ул вакытта бит, ну, бездән, например, акча әз иде. И чтобы пойти в творческую профессию, родители, конечно, говорили, ну, Мин вообще мы все выбрали какие-то скучные профессии, экономист, юрист. Мен, например, экономический да укыдым, например. ну бит экономист түгел. Хәзер түгел, монда килеп кирдем тоже башка как бы сферага. Я не знаю, мин вообще кичкенәдән бирле белдем, что мин артист булам. Без Әйе. кеше булганда бөтен кыз теләгәндер артист булырга. Юк. Теләмәдем дә. Ә мин вот миңа булды яшьтә. барыбер кем мин булам. Мин теге вокалга да йөрдем, мин бию белән шөгыльләндем һәм мин театральный кружокка йөрдем. И мин думала, ну вот эшесенең берсе по-любому булачак. И шул менә 3 нәрсә белән шөгыльләнеп, мине бик каты биюгә керәсем килде. Мине әти җибәрмәде. Шәркән бию ансамблене мине уже урнаштырабыз, әйдә, ни, давай кер дип ниттеләр. Ә мин биюдән кайткач аякларым сызлый дип әтигә әйтәдем. Әти кызы. Әти мине теге хәзердән аякларың сызлагач, мин сине анда җибәрмим. Аннары әйдә математическийга, теге каи мәлвул, каига кертәм мин сине, кешем бар ул вакытта теге. Акча төртеп кертү дигән нәрсә бар. Әйдә минем кешем бар кертә. Әти, мин анда ярты елда укымыйм, акчаң җиргә очар дим. Шуннан әтим әйтәм, мин театральныйга керәм дигәч, әти инде, ну ярар, биюгә генә барма. Танковый выставкада мин инде кулёкта укыдым. Якын гына була, барасың, кайтасың дип әти шулай итеп мине кертте. Ләкин без Кореев театры ул вакытта татарский тюз гына идек әле. Татарский тюз өчен җыелган беренче курс идек без һәм без Гладиловда укыдык. Мин Горкида торам, Фучикта. Һәм без Гладиловка көн сайын. Рената Абының укучысы. То есть син бардың институт культурага. Институт культурага бардым. Мин Синең шунда бардым. курсташларың бармы тагын театр дөньясында? Минем курсташларым Ильяс Файзрахманов. Һәм хәзер мин генә калдым театрда, башка кеше юк. А син лесән ничек театрга барып кайт? Мин 2 әтием дә, әнием дә икесе дә артистлар. Мин театрда үстем. Мин 1 елымны да театрсыз үткәргәнем юк. Конечно, мин расслабление турында уйлыйм. Мин гомер буе театрда булган кеше, мин бер тапкыр декретка да барып кайтмаган кеше. Шуңа күрә миңа театр ул ничектер ниндидер гадәти бер кебек. Миңа аптырамыйм ул кадәр. Башка нәрсә не представляешь. Әйе. Юк, мин үзем врач булырмын дип уйлаган идем нигәдер балачак. Мин белмәйдем, ләкин я терапевт, я берәр нинди шундай
вообще ярдәм итәсе килә иде. Нигәдер балачакта мин кешеләргә ярдәм итәсе килә иде. А вообще стоматолог буласы калган, Әйе. Цепочка сейчас рилс уже ходит, стоматолог. Әйе. Шуңа күрә бик теләгәнем врач булырга, ләкин мин күрдем Кара Шикмән спектаклен Фәрит абыйның. Шуны карадым да, мин ул вакытта 11-нче сыйныфта укыйдым. И Фәрит абый әйтте, мин 2нче елга курс җыям. Син 11-нче классны бетергәндә диде. Әнигә әйтте ул аны. Әни белән сөйләшеп тордылар да алар. Килсен Ләйсән диде дә. Ул заранее мине тыңлап карады театрда. Мин аңа шигырь сөйләдем, җырладым, шунда нәрсә сөйләштек без. Шуннан соң ул килеп карасын диде. Шуннан соң мин килдем дә, ул мине шунда ук алды курсына. Шуннан укып театрга эләктем. Мен сине хәтерлим студент чагыгызны. Без бит инде бер тирә укыдык та, сез Кулёкта, без театр училищесында. Һәм бер үк елны 2008дә без театрларга килеп кирдек. Ләйсәннәр, Эмильләр, Алмазлар, Илгизләр, Камалга, без Тинчуринга 4 курсташ. Һәм мин сезнең Шекспир буенча куелган Мира за мира куйдыгыз сез. Шул диплом спектаклегызны хәтерлим. Причем мин анда бер кешене хәтерләмим синнән башка. Шыннап, менә ниндидер урындык өстенә урындык куеп менә торган сәхнәңез бар ямы? Менә шул сәхнә күз алдымда тора, менә бер сүрәт. Кем куйган аны? Синең белән бәйле. Фәрит Аны Фәрит абый куйды. Аны хәтта Барташевич дигән Шекспировед бар. Именно шул сәхнәне бик каты мактаган ул. Бик ошондай забыл булырга тиеш дип әйткән Фәрит абый шунда бик шундай. Менә сине мактады дип миңа килеп әйткән. Ул шундай бөтен Россия буенча карый, бөтен дөнья буенча. Дөнья буенча Шекспир белгече мине мактагач студент вакытта минем инде шундый зур тажым барлыкка килде башымда. Халык артисты. Барташевич заманында безгә дә килгән иде. Рәшнул Галич тарафыннан ул вакытта ул баш режиссер иде. Гамлет куелды безнең театр фойесында. Ул шундый кызыклы гына бер эш иде. Без Артем белән ул вакытта әле ирле хатынлы түгел идек. Анда Офелия белән Гамлетны уйнадык. Һәм Барташевич безгә дә килде. Ул всемирный Шекспировед. Һәм безнең Гамлетны ул әйтте, это мой юбилейный 70-й Гамлет диде. То есть по всему миру он Гамлетов насмотрелся, и он 70-нче Гамлет иде. И ул шул вакытта әйтте, это одна из лучших Офелий диде миңа тоже. Тукта коронамны салыймы. Подожди, салма. Так, подожди, еще бергә. Давай, все. И давай. Шуннан минем тарафтан ниндидер бер косяк эшләнде дә инде театрда Иришнең речите. Син, кызый, сине кеме Барташевич үзе мактады. Он сказал, что ты одна из лучших Офелий мира. Но ты себя как ведешь? А что, дети, точно имя? Мин как бы вакытта таш кимәгән иде мин дөресен әйткәндә. Мин аны, рәхмәт дидем дә, шуны Рәшнул Галич кына мине әзрәк итеп җибәрде. Син бит фәлән дип мин әйттем. О, рәхмәт. Шулай итеп безгә дә килгән иде ул. Театр дөньясы. Нан ничек килдем дигән сорауга. Мин бөтенләй драма артисты булырмын дип уйламаган идем. Хыялланмадым, теләмәдем. Театр түгәрәгенә йөрмәдем. Нишләптер юк иде ул бездә. Мин музыка мәктәбенә йөрдем. Һәм 9нчы сыйныфны тәмамлаганда мин гимназиядан китәргә карар кылдым. Мин бит инде максат куйганмын икән, димәк мин китәм. Әни әйтә инде, бәлки калырсың кызым, кая барасын да белмисең бит. Директорыбыз әйтә, хәзер дә ул гимназия директоры Ирхан Явзаловна, кал ди. Аларга кирәк бит инде олимпиадниклар, шунда актив балалар. Кал, тапфакка урнаштыраманнары, филолог булырсың. Мин китәм дим. Мин хәл иттем, мин китәм. Хәүле миндә. Нәрсә эшли беләм мин? Кая бара алам? Хотя мин отличница. Бүтән фәннән минем 5ле, ләкин мин аңлыйм инде. Мин апам кебек ихтисатчы да булмыйм, әнием кебек, әнием теләсә дә фармацевт та булмыйм, миңа кызык түгел. Таныштым мин театрыбыз артисты, Татарстанның халык артисты Илгизәр Хәсәнов белән. Ул мине шигырь укучылар конкурсына әзерләде. Һәм шул вакытта әйтте: "Быел ничәнче класста син?" Әйтәм: "9да". 9дан соң китәсең килмиме? Килә дим. Менә театр училищесына барасың килмиме? Театрыбызның ул вакыттагы баш режиссеры Рәшит Заһидуллин җыя курста инде. Аңа керәсең килмиме? Режиссер курсына кергәч бит инде театрга эләгү мөмкинлеге, шансы арта дигән сүз. Аның миңа шул бер фразасы җитә калды. Килә. Дидем дә, мин хәтта уйладым, ничек инде мин алдан уйламадым инде драма артист. Әлбәттә минем драма артисты буласы килә. Һәм әйтеп, Илгизәр абый, менә Аллаһ Тәгалә җибәргән бит мәктәбем. Сине миңа менә шулай итеп ул миңа юнәлеш биреп җибәрде һәм мин кайттым да әниләргә әйттем. Әни, мин Казан театр училищесына керәм, мин драма. Каршы килмәделәр? Юк, әти белән әни бер кайчан да безгә каршы килмәделәр. Ә сезнең белән укыган курс
Курсташ. Курсташлар. Алар кая хәзер? Кем театрда эшләми, иҗат сферасында бәлки эшлидер. Кем кая? Мен күп сөйләдем. Әйдәгез, кызлар, сөйләгез әле. Минем курсташым Илгиз Зайниев. Biz сразу İlgiz'e düşürge дейсіз. Депутат. Татарстанның атказанган сәнгать эшләтәсе. Һәм Әкият, Курчак театры. Академия театры. Академия. И, кстати, все заслуги Ижады. Илгиза Геземировича. Академиясы да Ижады. барсы да. Безнең Сезнең Шамил бар курсташ. Шамил, мин аның кай икәнен белмим. Ул бер вакыт реклама буенча ниндидер үзенең бизнесын ачкан иде. Һәм оннан соң мин аны күптән күргәнем юк. Ул шундый зур иде. 2 метрда 3 Бебиде сантиметр. кемнең нидә уйный кечкенәме, нәниме, нинди Әйе, кушаматлык. бәләкәч. Бәләкәчме? Группада ничә кеше иде в среднем? 21 иде бездә. Ой, Аның сездә? алтысы безнең режиссер иде. Эмиль Талипов режиссерлыкка укыды безнең курста. Эмиль Талипов бит ул Актерлар. училищедан килде. Ул же училищеда уже Әйе, укыган әйе. Эмиль Талипов. Әйе, Ничәнчедер курсын ташлап, ул китте. Иштән Ул соң ташламаган ташламады. икән. Ул Тәмамлады. аннары гына Ай, әйтте тәмамлады. аны. Аны Икесендә бездә дә. укыганда Ул ташладым дүртенче дип курста сөйләде. иде. Ташладым дип сөйләделәр. Юк, ташламаган иде. Ул укып бетерде, анда да бездә дә ул бер нәрсәне дә калдырмыйча, шулай ничектер аларның берләштереп ничектер укый алды. Без аларның сәхнә теле имтиханына эләктек. Ул курста театр училищесының Эмиль курсында, анда менә Кашапов ирек, шулай Әйе, синең әйе. курста шәйме? Лилия белән Фирдүс Җиһаншинны Әйе, безнең гаилә дуслары. менә алар курсы бит инде. Без аларның сәхнә теле имтиханына эләктек. Бүтән курсларын беләбез бит инде. Без беренче курста алар 4тә укып йөрделәр дә имтиханга ниндидер белобрази бер малай килеп чыкты да, теттереп сөйли прозасын, бүтүнесеннән дә яхшырак сөйли. Бу шул Эмиль исемле кеше булып чыкты. То есть ул ел буе күренмәде училищеда, чөнки ул Кулякта инде Фәрит абыйда укыган булган. Ә имтиханнарын бирде. Без шунда барыбыз да, вау, нәни ничек итеп сөйлиләр икән дип, бик яхшы хәтерлим, бик әйбәт сөйләгән прозасын шул вакытта Эмиль. Безнең режиссерлыкка укыган егетләр күбесе берсе Минзәләдә, бер театрда, Сәмирханов. әйе, Сәмирханов Дамир анда эшләде, баш режиссер булып. Аннары безнең бер егет китте Оренбургка, анда эшләде. Хәзер әйтим, Альберт исемле егетебез. Театрда тоже театр. Әйе, театрда шулай ук Хәзер дә Хәзер белмим мин аларның. Дамирның да белмим режиссер. Дамир ул режиссер, но баш түгел. Әйе. Шуннан соң күбесе урнашты инде иҗади профессияларга безнең. Риздә Шафикова бар сезнең. Риздә Шафикова. Бәйрәм Әйе, ул хәзер агентствосында. әйе Бәйрәм агентствосында эшли. Шулай ук инде иҗади Иҗади дип әйтеп сферада, була. да? Күбесе иҗади да әйе. Без Кореев театры өчен махсус җыерган курс булганга безне 13 кеше алдылар. Без 10 кеше битердек. Без әз идек. Өчесе кай? Аның икесе коммерцияда укыды. Бер малайны отчислили начар За укыган. неуспеваемость. За неуспеваемость. Ялкаулык өчен. Вот. И без битердек, и безне Ренат абый, в принципе, насколько минем хәтеремдә калганча, ул безнең уныбызны да алырга риза иде. Чөнки вакытта әле труппа бик теген итеп бетмәгән әле. Видимо, штатта урыннар булгандыр инде. Малайлар һәм бер кыз, получается 4 малай. Без 5 кыз, 5 малай идек. Бер кыз һәм 4 малай, алар киттеләр сразу в другую профессию, в другую, потому что акча особенно тюзда, сез бу мәсьәләне бит инде. Разобрали егетләр Белән сез беләсез. Надбавкалар, Иң акча ул окладларны. тюзда. Һәм ул вакытта прям вообще копейка иде, шуңа күрә күбесе. Бу бай булгач елмая бетрайм. Мая астыннан Иш гына. атырыннан утырганда. Мая астыннан гына. Мин бай түгел. Бөтенсе мине бай дип. Вот. По сторизам бай дип күренәсез. Алар 5-се сразу, по-моему, сразу Фатирым 5-се да дә юк. киттеләр. Башка өлкәгә. Әйе, кем заводка кит? Юк, бер малайыбыз башта киткән Чаллыдагы нәбижнечне Мистеравыйга. Әйе, Рамил Хуснулгатин исемле бер озын бер малайыбыз бар. Булгатин. Әйе. Инде кыз булган. Безнең бер курсташ бәлки малай беләсездер. шулай ук Мәскәүгә китеп урыс театрында эшләп алды. Нидә, хәзер әйтәм. Малый түгел, дөрес түгел. Хәзер әйтәм. Миронов нинди театр? Мироновның нинди театр? Наци? Вообще Нация, Театр нации. Театр нациядә эшләп Театр алды. нации. Рәхмәт. Киттем. Стресс сразу китте. Потому что стрессовый источник, сразу беләсең нишләргә кирәк. Расслаблять тренинг. Вот аннары без бишәү эшләдек. Бишәү выпусктан бишәү. Ильяс Фәзрахманов, Апуш театр студиясының
Кем ул? Музыкаль мөхәррире. Музыкаль мөхәррире. Ул бездә. Студия җитәкчесенең тормыш иптәше була инде. Әйе, Безнең Алияның. Апушның җитәкчесе Алия Фәйзрахманова, аның иптәше Ильяс Фәйзрахманов. Алар шулай ук Кариф театрында кавышкан кешеләр. Икесе дә Алиядә бездә эшләп театры китте. артистлары. Иптәшләр. Вот. Аннары бер кызыбыз Төркиягә китте. Аннары без 3 кыз эшләп калган идек. Ләйсән Мәхмүтова, Зәринә Хөснуллина. Ләйсән Мәхмүтова, сезнең Ләйсән Мәхмүтова? Юк, Марсель Мәхмүтов. Марсель Мәхмүтов. Аңладым. Тормыш иптәше. Вот, аннары Зәринә без театрдан китте, аннары Ләйсән театрдан китте, һәм мин бер үзем калдым. Махсус җыйган группадан. Бездә махсус группа идек. Әйе. Сезнең күбегез эшли бит. Әйе, күбебез. Мин бер үзем. Безнең 10 кешене алдылар бугай курстан. Ел сайын ничек кеше алалар театрдан? Ел сайын алмыйлар. Юк, төрлечә 4 ул. елдан 4 елга алалар. 4 Юк, ул укытуны әйтә. Ә былай театрда штат булса алалар. Әйе. Менә Ничә безне быел кеше- алдылар. Декретка китүгә дә карый бит инде. Мәсәлән, бөтен яшь кыз бер юлы китә башлый икән, димәк инде кызлар алачаклар Ну, дигән это сүз. декретный ставка алалар бит аларны. Аннары потом попросят уйти. Аннары берәрсе үлеп куя инде шул арада. Чёрный юмор. Юмор дип җәмәгать. Ну, я пенсияга китә. Yes, Пенсияга китәләрме? Или Артист халкы китәргә бик китми инде ул. Китәсе Ул килми. теге үлгәнче сәхнәдә була. Ну, менә Раул абыйдан кала. Раул абый бик матур чагында хушлашты бит инде сәхнә Әйе. белән. Раул абый килде бит әле безгә бер көнне. Хыялган бер премьерага адым күрдем мин аны премьерасына. фотода. Ул бер премьераны калдырмыйча йөри бит. Сезгә дә Яратам. Сабан туйга да килгән. Сабан- Сабатыга да минем килгән дустым. ул я. Безнең белән бергә уйнаганда дуслаштык та, безнең хәтта безнең бер приколыбыз бар. Ну, ул анда матерный сүз бар. Әйдә, Әйтимме, язмы? Конечно, ярый. Менә без очрашабыз, ул сайлый шундый компания, безнең ул приколны ишетмәгәнрәк компания сайлый, һәм олырак кешеләр булган компания. И шулай килә дә миңа, Ләйсән, син шундый үзгәргәнсең дип әйтә. Ә мин аңа җавап бирәм. Ахули дип әйтәм. Ира уйла шундый рәхәтләнә реакциягә карап кешеләрнең реакциясына. Күзләре шар була Кешеләр болай кешеләрнең. карай. Тик шундый яшь артистка шундый бер әйтә Раул абыйга. И Раул абый менә шулай көлә рәхәтләнеп. Шундый приколы бар, һәм бөтенегез беләсез ул приколны. Ә бармы сезнең театрда әни, әти кебек шундый якын олы артистлар, дуслар? Минем бердән бер дустым бар театрда. Ирем. Бүтән минем дус кызым да юк, дустым да юк, туганым да юк, әти кебек, әни кебек кешем дә юк. Чөнки минем әти әнием исән сау, Аллага шөкер. Кайнатам, кайнанам да исән сау, Аллага шөкер, исән сау гына булсыннар. Менә мин Булай юк. Дус кызым бар иде, курсташым Лия. Китте. Әмма ул 5 ел эшләгәннән соң кабатлап әйтәм, ул китте, ул киткәннән соң мин аның китүен бик авыр кичердем. Һәм шуннан соң инде мин бер кеше белән дә алай якын бик дуслашмадым. Коллегалар. Хезмәттәшләр. Ә сезнең? Мин менә Раул абыйнаныкы. минеке Раул абый. Әтисе дә, подружкасы да. Юк, мин бик риза аның сүзләре белән, Ризаның сүзләре белән, чөнки театр ул гаилә түгел. Һәм гаилә булырга тиеш тә түгел. Чөнки һәрбер кешенең үз гаиләсе, минем дә үз әтием дә бар, үз әнием дә бар. Исән алар юкмы? Әтием исән булмаса да мин аны күңелемдә барлыгын сизәм. Шуңа күрә минем анда коллегаларым бар. Һәм мин гримеркада утырам. Анда бөтенесе дә әтинең курсташлары минем. Әйе. Кем белән гримеркада? Фирая Акберова, Рузия Монтагулина һәм Зөлфира Зарипова. Алар өчесе дә минем әтиемнең курсташлары. Шуңа күрә алар мине шундый кечкенә бала кебек шундыйрак. Алар һәрвакыт миңа киңәшләрен бирәләр. Алар бик җылы мөнәсәбәттә минем белән. Бар минем якынрак күргән кешеләрем театрда. Ләкин алар белән дә мин күбрәк теге коллегаларым буларак инде күбрәк якынрак коллегаларым дип әйтәм инде мин аларны. Безнең шундый берничә кыз без аралашабыз, бик матур сөйләшәбез, уйнашабыз дигәндәй. Ну, анда бүләкләр бирешәбез бер-беребезгә, нидер бәйрәмнәрдә бергә булырга мөмкин. Менә яңа ел алдында берәр кая барып, тәмләп ашап, шунда сөйләшеп, гәпләшеп дигәндәй. Ә булай теге гаилә итеп мин кабул итмим театрны. Һәм аны дөрес һәм сәламәт дип саныйм. Кешенең театрны гаилә буларак кабул итмәү. Хәтта аптырыйм, безнең бар шундый артистлар, өлкәнрәк артистларга әни, әти, әнкәй, папа, мама дип дәшүчеләр. Ну, алар кайсыдыр бер спектакльдә аталы, уллы, аналары, уллы уйнаганнар да, шуннан ул аны әти, әни дип йөртә. Үзе атанасы исән булса да, менә улай берне мин аптырыйм инде, кабул итә алмыйм. Ничек син исән әти, әниең кайнанатан кайнанаң була торып, ниндидер чит кешегә
әти әни дип әйтергә була. Ну формаль гына әйтеп буладыр бәлки, ләкин әти әни дигән сүз формаль әйтелә торган сүз түгелдер кебек инде. Шуңа күрә мин аптырыйм улай бергә. Кабул итә алмыйм менә шулай дип теге тишүләнү дип кылану дип кабул итәм улай бергә. Минем Аллага шөкер дусларым бар театрда. Һәм алар, наверное, беләсездер инде кемнәр. Альбина? Кемнәр минем социаль Альбина ширкәтләр- Булат. Альбина, Булат, Эльдар Гатауллин, Гөлназ Галимуллина, Рамил Вафин. Без шундай бер Шайка. шайка булып киттек тә нигәдер. Театрдан Шулай тыш туры кил- аралашасыз. Әлбәттә. Әлбәттә. Ничексез? Без Бөтенесен әйтмә. Тегене сөйләмә. юк инде. Без кафеларга барып кайтабыз. Аннары безнең элекеге заблитыбыз бар иде, Ләйсән Фаизова. Ул хәзер рус тезына китте. Без аның белән бик якын мөнәсәбәттә идек. Мәсәлән, без менә 2 ел Ләйсән, Булат, мин Свияжска лаборатория карарга бардык. Мәсәлән, без менә ниндидер тыгыз эш арасында театрдан чыгып китеп пикникка чыга алабыз. Ләйсәнне дә үзебез белән алып, мәсәлән, кемнәр булдыра ала. Без менә быел булмады, гадәттә корпоративтан тыш үзебез генә берәр кая барып утырып алабыз. Җә обедта без берәр кая обычно столовыйдан зарплата килгән көнне берәр кафега барып ашап килә алабыз. Безнең аерым группабыз бар, дуслар дигән. Ну, һәм алар ничектер без бер-беребезгә терәк тә, без бер-беребезне аңлыйбыз да, әрләшәбез дә, төрлесе була. Мин Альбина белән дә әрләшәм, әрләшәм, Булат белән дә әрләшәм, но барыбер ниндидер теге кире ниндидер дустана мөнәсәбәтләргә без кайтып төшәбез. Аннары бар минем, ну, театрда бик яратам мин безнең Нурия абыебызны. Минем әтием китеп баргач, ул инде шул вакытта да мине ничектер гел кызым балам авыр, минем дә әни күптән китте, аңлыйм хәлемне дип ничектер гел менә шундай бер җылы дустана мөнәсәбәтләр уянды да, шулай итеп без аралашып киттек. Аннары бар инде безнең тагын бер гримеркабыз, Халидә апа, Фирүзә апа, Рәмзия Зирәковна, алар тоже безнең ничектер безнең без бер спектакльләрдә уйныйбыз һәм алар белән тоже нидер аерым дустана мөнәсәбәтләр. Вот. Менә шундай җылы, ну, гомумән театрда мин дуслык бар дип уйлыйм. Мин менә мәсәлән, беләбез бит инде Альбиналарның алтын битлек номинантлары булуларына да мин каядыр күңелем түрендә бәлки ниндидер бәләкәй генә көнләшү бардыр, ул ак көнләшү. Менә теге менә Тимур белән мин дә эшләр идем дигән көнләшү. Менә спектакльләр эшләп бит. Альбина күп мең роль уйный анда. Менә мин дә шулай итеп эшләп карарым, мин булдырырым микән дигән әйбер бар ул әлбәттә. Ләкин мин теге һәрвакыт поддерживать итеп һәм сөйенеп, уңышларына сөенеп яшим менә дусларымның инде. Минем өчен дуслык ул бик зур һәм тирән мәгънәле сүз. Һәм мин дусларымны яратам, һәм мин аларны яратам һәм хөрмәт итәм икән, мин үземә карата да ниндидер җылы мөнәсәбәт булуын телим. Ну, җылы мөнәсәбәтле иптәшләр бар инде ул театрда. Безнең гаилә дусларыбыз да, мәсәлән, безнең коллегабыз Айдар Фәтхрахманов, аның тормыш иптәше актриса түгел, Рани Юсек. Рани Юсек димен, без аны бөтенебез шулай йөрткәч, без инде иң якын гаилә дуслар. Ләкин, ну, мин театрда мин мөгаен подружкам юк дип әйтмәкче булганмындыр инде. Айдарлар белән без гаилә дуслары, иң якын гаилә дуслары. Бер районда торгач, Киров районында бик якын торгач инде бер-беребезгә әйдә, мин бәлеш пешердем, әйдә төш, пешмәк пешердем, әйдә кил дип, әйдә бүген бездә, әйдә сездә. Бәлеш пешмәк пешерергә вакытым бар икән әле та. Мин түгел бит ул Рани Юсек. Ул пешерә дә безне чакыра. Мин әйдәм, әйдә ролы заказ бирдем, кил дим. Шул, якын күргән кешеләр бар, Аллага шөкер. Минем дә шулай. Мин әйтә алмыйм теге совсем теге дуслар, дуст түгел түгел инде, дип. Юк, минем теге даже дус кызым да бар театрда. Просто исемен әйтәсем килә. Аннары нитә башлыйлар. Аны ничектер көнләшү түгел, минемчә ничектер какой-то мөнәсәбәт үзгәрү кебегрәк әйберләр булмасын өчен мин шуңа исемләп әйтмим. Алар бер генә түгел. Алар берничә кеше. Прям подружка дип әйтә алам. Мин без теге серләрне дә бүлешкәлебез. Театрдан тыш күрешәсез? Театрдан тыш икесе белән генә күрешәм. Булай театрда инде булай сөйләшеп йөрибез. Минем бер дустым бар театрдан, тыш, ну, театр белән теге шөгыльләнми торган кеше, бөтенләй театр белән бәйле түгел кеше. Миңа бик якын ул кеше, чөнки мин анда гына ниндидер әйберләр турында сөйләшә алам. Минем өчен ул иң якын дустым дип саныйм инде. Мәктәптә укыганмы? Юк, без аның белән 4 ел элек кенә аралашып Шулай да була. Әйе.
Без бергә эштә аның белән. А театрдан мына булган эмес сезнең тойдым китәсе килә дигән. Бушан булганы бар, точно беләм. Без эшкәник үтсә. Булганы бар. Но ул театр белән теге театрның үз шөгыле белән бәйле түгел. Театрдагы ниндидер бер конфликт белән бәйле дип әйтә алам мин аны, ләкин нинди икәнен әйтмим. Мин прям бөтенләй театрга мөнәсәбәтем үзгәрде шул вакыттан бирле һәм ул әлегә кадәр әле яхшыга Күптән үзгәрмәде. түгел генә булды бит ул. Күптән түгел инде аның бар инде. Күптән. Минем юк андый, алай дип уйлаганым юк, Аллага шөкер. Театр училищесында укыганда идәнгә ятып, паласка ятып, менә булай дип, нәрсәгә монда кирдем икән мин дип идән төеп җылаганымны хәтерлим. Ул анда авырлыктанмы инде шунда этюд килеп чыкмагангамы инде нәрсәгә. Ну, актерлык осталыгы дәресеннән соң икәнен факт хәтерлим инде мин аның. Чөнки Рашид Мугалевич тяжело в учении, легко в бою дип безне сыгадырый бик каты укытканда. Гомумән ул безнең профессиягә укыганда кешене сындыралар бит инде. Ул яшерен патрон түгел, ул безне сындыралар. Ә миңа вакытта 14 яшь, мин 14 яшьтә студент булдым, 18 яшьтә инде театрга эшкә кирдем. 14 яшьлек баланы сындырырга авыр түгел бит инде, әле психика урнашып бетмәгән. Шуңа күрә мин шунда бер ара, бер вакыт, бер мизгелне хәтерлим, сына язганымны, җылаганымны, ачыргаланып, нәрсәгә монда кирдем, нигә бу юлны сайладым дип, килеп чыкмый минем дип. Булай инде театрга эшкә урнашканнан соң, урнашканнан бирле үкенгәнем юк, Аллага шөкер, һәм үкенергә язмасында үкенү хисе ул бик авыр, начар хис. Инде ул ашый торган хис. Мин үкенмим, мин үземнең менә тәҗрибәм белән горурланам. Күпме артистлар белән эшләм, режиссерлар белән, күбесе белән горурланам һәм рәхмәтлемен театрга. Ләкин бар бер әйбер, ул минем бөтенләй мәхәббәтемне дип әйтеп булмый, нәрсәнедер күңелдә өзде һәм ул инде бер кайчан да ялганмаячак. Ани китмәдең ул вакытта, остро вакытында. Теге эмоциональ булып жүрүшең керек. Белмим, әйтә алмыйм. Әлдә әйтә алмыйм бит мин аны, әлдә әйтә алмыйм. Шиша алмыйм ул мине тиенне. Син булган бар. Мин күрдем реакцияңны бу сорауга. Ну, мен вообще артист тормышым бу кызларныкы шикелле бай түгел, теге сәхнә тормышымда. Мин, получается, укып бетердем һәм 2 ел ярым декретка кадәр эшләп алдым. Без беренче курстан бирле, конечно, театрда яттык, безне вводларга керттеләр, даже сак-сакка сак роленә дә кердем мин анда, инде второстепенный рольләргә. Аннары минем вводларым, анда бер мәлне безнең бөтен кызлар декретка китте, вводлар күп булды, рольләр күп булды. Тик үземнеке булмаса да бар, бер яратып эшлисең инде чыгарган рольләрем булды, но минем менә киләләр дә яшь кызларга роль бирәләр дигән зур бер теге спектакльнең башыннан ахырына кадәр истереп бара торган роль, мин андый ролем булмады. Мин шундый тәҗрибәсез киттем декретка. Һәм ул затяжной декрет иде минем, 6 ел ярым иде утырып чыктым. Мин иде утырып чыкканнан соң мин эшкә килдем. Мин уйнаган спектакльләр инде уйналмый. Мин хәзергеләрен чыгаралар, әле мин чыгарганнарында мин юк. Мин чыктым, анда как раз бер спектакль чыгарып яталар. Анда һәрбер рольгә 4 кыз, 4 состав иде. Мин гына таба әйтә, пока алмыйм инде бу кызлар чыгарсын, инде син пока балаларны садикка урнаштыр, нетте. Мин ул вакытта декретта утырганда шарлар белән шөгыльләнә башлаган, шарлар сатып, шарлардан фигуралар ясап. Мин хайран акча эшлидер иман белән. Мин театрга чыктым, минем зарплата 12 мең иде бугай. Мин шар сатып 25 мең эшлим, 30 мең эшлим аена. Минем реально башымда шундай не башланды. Нишләп йөрим соң мин заказчикларыма отказ бирә башладым эшкә. Наверное, китергә кирәк. Шуннан мине анда инде театрда ел уртасында беркем китми, фәлән төгән ул вакытта бездә Нурбәк эшли башлаган. Шуннан Нурбәк арбасына утырып, шулай итеп әкренләп эшләп киттем мин. Ул сине иҗатка кайтарды димәк. Әйе, мин сәхнәдә сөйләргә түгел, мин йөрергә куркалырым сәхнәдә. Миңа Нурбәк бик күп, мин һәр вакытта да Нурбәккә мәдхия укыйм. Чөнки мин үземнең аның укучысы дип Алия Фәйзрахманова да аны шундый рәхмәт хисләре белән искә ала. Әйе, безгә Нурбәк бик күп бирде. 3 ел дәврендә Нурбәк тапшырылган хатлар спектакленнән соң китте. Соңгы безнең белән эшләгән спектакль шул иде. Һәм миңа Нурбәк китте дигән нидән соң мин Нурбәккә шалтыратып еладым. Как ты можешь меня покинуть? Я без тебя ничего не смогу, зинһар китмә дип җыладым. Мин аңа все, что мог, я тебе уже дал.
Алга таба синең үзеңнең юлың дип шулай итеп менә шуннан соң мин нормаль эшли башладым, минем рольләрем арта башлады, монда режиссерлар килә башлады, рольләр арта башлады. Ну бит барыбер теге баш роль юк та юк, мен көтәм, ул юк, эпизодик шәп, второстепенка шәп, бөтенсе яркий, классный, бөтенсен яратам, үлеп яратам барысында. Юк, и теге барыбер теге сезон ахырына димеш. Ничем соң мин монда? Мен опять мен бер нәрсә кеше үсә, бара, нәрсәдер эшли. Мин опять менә бер эпизод, бер ни шулай итеп. Менә былтыр уже минем, менә әйтәм бит инде бер җүннәй бер теге зурай бер чыгармагач, уже былтыр мин прямо вообще бик катып крыть итә башладым. Бәлки мин үз эшем белән шөгыльләнмимдер. Кинога алмыйлар, тегендә кастингка барам алмыйлар. Монда что-то тагын театрда да уже алмый башладылар. Хортайдыммы мин, нишәдемме мин, нишә алмыйлар соң? Безнең бит инде хатын-кызларның бер күчеш чоры була бит театрда, аны инде без Әйе. кабул итә белергә тиешбез. Әйе, менә ниндидер Кыздан әбигә күчә торган бер чор була. А промежуточный хатын-кыз булмый, что ли? Ю, ул Юк дәрәҗәсендә. Мин промежуточный. Юк, ул шундый, как будто так, менә да. хәзер шундый кызык яшьтәбез, име? Мин Куркак Батырда подросткны уйнадым. Шайтанда мин ананы уйнадым. Әйе. А мин в этом плане обожаю роли безвозрастные. Королева Мап, Песнек, Убыр. Благо татар тюзы позволяет. Айдар себе Забаров ярата. Башта сиңа ул иң башында спектакльнең сиңа 23 яшь, аннары сиңа бер 50-40 яшь, аннары берәр җирдә 89 яшь. Шундый. Айдар Забаров та күп була шундый. Минем Карар, мин Айдар Забаров белән. Эш спектакль Айдар бар Айдар Забаров белән. исәнмесез. Алсу балам, 39 яшь. Бездә дә бит Айдарның куйганы юк бер нәрсәдә. Хәлбуки безнең бөтен труппа Айдарны көтсә дә инде ничә еллар буе. Күптән түгел генә без укып чыккан Татфакның 80 еллыгы булды. Сез шунда бергә эшләдегез. Ходай рәхмәте, аны режиссер итеп чакырдылар. Мине шунда, ну, театральләшкән концерт итеп төзеделәр дә. Без күрдек сторис. Сценарий авторы Резиданың Резида сторисында. Зәйниева иде. Шунда бит малай миңа насыйп булды Айдар белән эшләргә. Рәхәтме? Рәхәт, кызык, Иә. ул буктан конфет ясый торган кеше булып чыкты. Резидә бик мактады сине. Зур текст ятлады дип. Хаман Мин көнләштем әйтеп. Мин алай менә булдыра алмыйм. Юк, шулай булды. Чыннан да иртәгә чара дигән көнне анда зур-зур монологлар ятларга туры килде хәтта. Ике көн алдан да түгел. Режиссер белән эшләгән кеше. Юк, прозаны ятлап була әле ул анда проза иде. Проза ие. Анда теге Шигырь мәгънәсен акчалар. аңлыйсың да, чылбырыңны түзеп барасың логика буенча. Мин балаларга да шулай аңлатам. Не зубрите текст. Монолог миңа нормально. Менә кеше белән сөйләшәсе булса, миңа берничә көн кирәк аның белән сөйләшеп алу теге диалогка. Мин вообще ятлый алмыйм диалогны бергә эшләмәсәң. А монолог әле да. Ятланадыр инде. Сез шулай, ну, партнер белән отдельно репетировать итәсез диалог. Безнең читкалар бар инде театрда. Әйе. Менә шул читка чорында укыйбыз, өйрәнәбез, утырган чорда. Шулай итеп Айдарны көтү өмете әле безнең өзелмәде көтә. Бездә дә. Аллага шөкер, Илгиз Сазинрович килеп тора, Казакбаевның килгәне бар. Ул быел да килергә тиеш дигән нәрәдә. Шулай дип язаларсыз мине. Кемгә ул? Сезгәме? Безгә шулай әйттеләр, без Ә, конференциядә Көнләшмә, сезнең көнләшмә. коллегалар. Әле китте сездән. Кайчан? Илсурмыни? Әйе. Мин Илгиз дип торам. Илсур килә диделәр. Юк, юк. Шундый кызык минем курсташымны шулай ниткәч, әйтеп, Мин Илгиз Газинурчка күпме әйтәм инде, әйтәм. Илгиз ул бит әкият театрының директоры, Художественный руководитель. сәнгать җитәкчесе булды, хатларны чыгарганда. Эш аршын җирне чыгарганда бездә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе булды. Вот, и Туган минем белән тумачаларны, укыганга туган тумачаларны чыгарганда буларның барысында эшләде. Туган Юк инде, тумачаларны юк. чыгарганда депутат булды. Әйе. Юк инде, мен просто шуны әйтәм, теге ул якында гына бит инде хәзер. Хатлардан соң ул безнең күрше. Мен аңа әйтәм, Илгиз абый. Кереп чыгы Абит табылса, бер сәгатькә керсәң дә. Шундый горурланам. Шул кадәр Илгизне яраталар, шул кадәр мин яратабыз. шундый горурланам һәм сөенәм аны. Сине яратабыз без. Ну, потому что, не пойми, просто Ильгиз абый это тоже для меня была отдельная школа. Это был первый режиссер Ренат Хасанович Танкола. Ну, вот после Рената Хасановича первый режиссер, Которым ты работала. с которым я работала. Тапшырылган хатлар? Тапшырылган хатлар. И ул менә совсем бүтән яктан мине, ну вот, минем героинемнең сүзләре бар. Бу вакыйга минем рухымны күтәрде, кыюлыгымны арттырды. Укуым юкка гына түгел, җәмгыятькә минем дә файдам тия дип канатланып эшли башладым дигән сүзләр.
менә алар именно хатлардан соң ниндидер шундай мин Илгизгә бик рәхмәтле. Мин аңа дагын гөлмәтхия укыйм. Шул матур цитата белән Горурланам шундай сөенәм Илгиз өчен. Вообще курсташларым өчен сөенәм. Шулай Илгиз абысыны да яратып сөйләгез. шул матур цитата белән тәмамлыйбыз бүген. Безнең ато батарейка тәме, память тәме в общем. Әллә оператор арганма. Юк, ограничение по емкости булды. Рәхмәт сезгә бик зур килгән өчен. Рәхмәт. Все совпало в одно время, Әйе, все Аллах смогли, шөкер, потому вакыты что Аллах. Хәзер Димәк, булган хәерле димәк. эш булган, Әйе. хәерле эш булганда. Рәхмәт. Бөтен йолдызлар үз урынына утыра. Рәхмәт Заканчиваем. Исән сау, бәхетле булыгыз. Сау булыгыз. Театрга йөрегез. Театрга йөрегез.